Юраты зашить Будо. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу татар халык мәдәнияте, фольклоры, мәдәниятнең телне саклауда, үстерүдә, милләтләрне берләштерүдәге өлеше һәм Татарстанның мәдәни башкаласы бәйгесе кысаларында муниципаль берәмлекләрнең мәдәният көннәре хакында. Тапшуны яраткан шагыйребез Габдулла Тукайның халык әдәбияты лекциясеннән үзек белән башлыйсы килә. Дөресен әйткәндә, халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул. Халык җырлары безнең бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле ва иң бәһале бер мирастыр. Әйе, бу кадерле мирас, кыйммәтле мирас. Алар һаман да халык күңелендә. Алар сәламәт әле, алар яңгырый әле. Белергә кирәк ки, халык җырлары халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас ва күгәрмәс саф ва раушан көзгеседер. Ул җырлар безнең киләчәк әдәбиятыбызга бер дә шөбһәсез нигез булачактыр. Яшәсен халык әдәбияты, яшәсен туган тел. Тукай чыннан да мәдәниятнең, әдәбиятның халыкка йогынтысын бик төгәл тойган. Чөнки мәдәният ул халыкның жаны, зәугы, күңел көзгесе. Ул тормышка ямь өсти һәм мәгънә өсти, матурлыкка хезмәт итә, күңелне савыктыра. Гырыф-гадәтләребезне, милли традицияләребезне киләчәк буынга тапшыруда да мәдәниятнең өлеше әйтеп бетергесе зур. Юкка гына мәдәниятсез халыкның үткәне дә, бүгенгесе дә, киләчәге дә юк дип әйтмәгәннәрдер. Мәдәниятнең бер өлешен фольклор тәшкил итә. Фольклор халык хикмәте, акылы, теге яки бу милләтнең сүз сәнгате, тел иҗаты. Ул халыкның тормышын, карашын, идеалларын чагылдыра. Термин 19 гасырда барлыкка килгән. Татар дөньясында аны 20 гасырда куллана башлаганнар. Фольклор күп гасырлык тарихи тәҗрибәне, халыкның дөньяга карашын, тарихи үсешен чагылдыра. Шул ук вакытта ул аерым халыкның, аерым төбәкнең авыз иҗаты буларак берничә функцияне башкара. Халыкның эстетик һәм этик нормаларын саклый, халык характерындагы иң яхшы милли сыйфатларны пропагандалый, милли үзаңны үстерә. Халык авыз иҗатының шиксез хәзинә булуы берәүгә дә яңалык түгел. Бу җәүһәрләр әхлак шишмәсе дә, белем чыганагы да. Үзенең мәдәнияте аша халык элек-электән үк кешеләрдә, бигрәк дә яшь буында туган җиргә, ватанга мәхәббәт һәм бирелгәнлек, ата-анага, өлкәннәргә хөрмәт итәгать, хезмәт сөю, һөнәргә, белемгә омтылу, батырлык, гаделлек, сабырлык, тыйнаклык кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләп килә. Мәдәниятне тулы нигез белән халыкның әдәп-әхлак кодексы һәм җәмгыятьтә үз-үзеңне тота белергә өйрәтүче язылмаган кануннар дип бәяләргә мөмкин. أشهد أن محمد رسول الله. Шушы көннәрдә Казаныбызда республика күләм Татарстанның мәдәни башкаласы дип аталган бәйге уза. Биредә муниципаль берәмлекләр, ягъни районнар үз мәдәниятләре белән бар республика халкын таныштырырга тиеш. Апас районы исә чыгышларын азан әйтүдән башлады. Озакламый Тинчурин театрының фойесі күргәзмәләр, остаханәләр, театраль чыгышлар белән тулды. Безнең Апас районы авыл хуҗалыгы районы бүгенге көндә без менә республикабызда мәдәни башкала дигән конкурс нигезендә бүген килдек бөтен апаслар. Үзебезнең гырыф-гадәтләрне күрсәтәбез бүген көндә менә инде гырыф-гадәтләребез тарихи данланган район. Килгән кунакларны апаслылар ипи туз белән генә түгел, сый-нигъмәт тулы табыннар белән каршы алып торды. Һәм әлбәттә ачык чырай, якты йөз белән кадер-хөрмәт күрсәтеп тамаша залына азатты. Биредә үк районның һөнәрчеләре, мәдәният хезмәткәрләре, ансамбльләр үз осталыгын күрсәтеп торды. Район белән танышу шул рәвешле барды. Безнең җирлектә татарлар, чуашлар һәм урыс халык милләтләре яши. Шунлыктан безнең менә бергә оешкан Шурампуш ансамбле безнең бу ике авыл җирлеге мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган. Без инде бу ансамбльдә төрле үзебезнең чуаш халык җырларын башкарабыз, фольклор җырларны, биюләрне. Төрле халыклар күмәкләшеп яшәгәч, бер-берсенең телен дә өйрәнеп бетергән. Районның тарихын кадерләп саклаучы, яшь буынга җиткерүче шәхесләр дә бар әлбәттә. Апас
başka rayonlara karagан çağında özünçelikli bir rayon ol. İdel aldı rayonlarından ol indi üzekte uğraşkan rayon. Anın rayon üzegide üzekte uğraşkan İngirak avullarda 30-35 şakırımdan artmıyorlar. Lakin opasının özünçelikli yaklarının şunday avullar var. Mesela ındırçı degen, ındır işleri bilen şagıllanganlar, balıkçı degenler, balıkçı bilen şagıllan balık işleri bilen, bakırçı degenleri, bakırçı, bakır ikkenler var. Mesela Orta Baltay avulunda şana buguşu, duğa buguşu, at ızbırıyları yasavşı Efraim abi var. Yapılmasa indi başka tübeklerde Şıngata avulunda yükeden munçala alganlar, munçala bilen şagıllanganlar. Hünerlerin yerler elbette şakti köp, lakin onların bütün bugün sana bitirip bulundu. Biz bugün Şurin Tiyatrı'na opasların yüzün görsetirge, halkı tanıştırga geldik. Көргәзмәләрдән күренгәнчә, шыннан да Апас һөнәрчеләр төбәге. Авыл хуҗалыгы район икътисадының нигезе. Моннан тыш терлекчелек, кыршылык та үсеш алган. Ләкин халык ата-бабаларының һөнәрләрен дә онытмый, кадерләп саклый алган. Шуңа замана шөгыльләрен дә өстәгән. Зур Күккүз авыл китапханәсендә инде менә 20 елдан берле Курчак театры эшләп килә. Без инде балалар белән бергәләп эшлибез шунда. Курчаклар тегәбез, курчакларны үз кулларыбыз белән тегәбез. Һәм һәрберсен үзебез ясыйбыз. Сценарийларын да үзебез ясап, әле спектакльләр куеп, җиңүләр яулыйбыз. Сара Садыкова, Шәүкәт Галиев, Илсур Сафин. Апас төбәгенең табылган шәхесләрен тиз генә санап чыгам димә. Кәрим Төнчурин театрында әлеге төбәк белән тулысынча таныштык. Гырыф-гадәтләре, мәдәниятләре һәм тарихы белән. Апас халкы үзенең шәхесләре белән горурланып яши, горурланып сөйли. Марат Габделхай улы туган төбәгенең чын патриоты. Бу инде уйлым әтиәнидән килгәндер. Чөнки мин чынлап та безнең апасыбызны бик каты яратам. Ул бик матур шундай төбәктә урнашкан. Апас ягы тау ягы дип әйтәләр инде. Но бездән зур таулар булмаса да, бик матур җирдә урнашкан Зия елгалары, урманнары белән, кырлары белән. Менә бүген без карабыздык, менә төрле милләтнең үзенең гырыф-гадәтләре. Менә безнең апаста да бар. Үзенең һәр авылның бер гырыф-гадәте, үзенең бер кәсебе булган теге заманда. Менә шундый чаралар мин уйлыйм, менә шушы онытылып бара торган инде кәсепләрне, шушы традицияләрне кире кайтарырга мөмкинчелек бирер. Менә бүгенге сәхнәдә дә күбрәк без яшь талантларны тартырга тырыштык. Мәсәлән, Балтай җегете Ранис Мусин, аннан соң инде Болгайырдан Камилә Мубаракшина, менә шуның кебек яшь талантлар безнең үсеп килә, алар үзләрен сәхнәдә бик матур тоталар. Шыннан да шараны әзерләү өчен шактый көч куелган. Апас районы мәдәнияте моннан ары да чәчәк атсын дигән теләктә калабыз. Татар халык мәдәниятенең зур өлешен җырлар тәшкил итә торгандыр. Милләтебез элек-электән җырга моңга сәләтле халык. Ул җырларда без ерак гасырлар тавышында, бүгенге көннәр ахәңендә ишетәбез. Күп гасырлар элек әле дөньяда беренче китаплар гына түгел, беренче язу усуллары барлыкка килгәнче кешеләр җырлар чыгарган, шул җыр ритмына башкарыла торган биюләр уйлап тапкан. Халык көйләре үзләреннән үзләре генә тумаган әлбәттә. Аларны кемнәрдер уйлап чыгарган, башлап җырлаган. Димәк, халыкныкы дип аталсалар да, аларның беренчел авторлары бар. Татар халык җырларына сабырлык, эчке кичерешләрне тирән чагылдыру, музыкаль бизәкләрнең мул булуы хас. Халык җырларының иң борынгы төре йола җырлары дип атала. Алар 10нчы йөздән үк билгеле булган уен җырлары белән тыгыз бәйләнгән. Телдән телгә күчеп, ул җырлар шымара барган һәм бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Җырлар халык иҗатының иң бай өлешен тәшкил итә. Җыр җанны сафландыручы, өметне ныгытучы, рухи көчне байыта торган илаһи бер көч ул. Җырны беренче булып уйлап тапкан кеше мөгаен җыр иҗат иттем дип уйламагандыр да. Ул кышлар сайраган, агач шаулаган, җил искән кебек табигый итеп үзе дә сизмәстән җырлап җибәргәндер. Халык иҗатын белми торып, аның чын тарихын белеп булмый, дигән бөек рус язучысы Максим Горький. Әйе, халкыбыз шатлыгын да, сагышын да, тарихи вакыйгаларны да җыр аша белдерә.
Татар мыңнан яралған. Деген сүзләр дә юктан гына килеп чыкмагандыр. Шулай булмаса, Кара урман, Шахта, Гөлҗамал, Тәфтиләү, Зиләйлүк, Әллүки кебек җырлар тумас иде. Кеше үзенең көндәлек тормышында сагыш, кайгыдан арнасы яки киресенчә, эченә сыймаган шатлыгын, куанычын белдерәсе килсә, җырлап җибәрә. Күптән ишетелгән, күңелендә сакланган, үзенең хис-тойгыларына туры килә торган көйне суза ул. Димәк, ул көйләр каядыр тирәндә, күңел түрендә саклана. Җыр чыннан да халыкның жаны кебек. Телсез милләт булмаган сыман, үзенең җыры, музыкасы һәм уен кораллары булмаган халык та чын милләт була алмый. Һәр милләт үзенең халык аваз иҗаты, фольклоры, гомумән мәдәнияте белән дөньяга һәм башка халыкларга үзен таныта ала. Кәрим Тинчурин театрында Арча районы мәдәнияте белән дә таныша алдык. Казан арты дигәндә күз алдына беренче Тукайның туган ягы килеп баса. Арчалылар исә үзләрен әдәби башкала дип атый. Татар халкының классиклары, язучылары, шагыйрьләре фақат Арча ягыннан чыккан. Һәм дә инде Арча дигәндә без инде әлифбаны искә алабыз. Әлифбаны ясаучылар Сәләгат Атович, Рәмзия Валитова безнең Арча педагогия киллиятендә хезмәт иткәннәр, алар анда эшләгәннәр. Һәм инде әлифбаны төзүчеләр дә безнең яктан дип, безнең якта яшәүчеләр дип без горурланып әйтә алабыз. Татар әдәбиятының классиклары Мөхәммәд Бәгъдиев, Гомәр Бәширов, Гариф Ахунов һәм инде төп драматургларның берсе Галияскар Камал, ул безнең Арчабызның төп әдәби әһелләре. Менә шуның белән без әдәбият ягы буларак, матур як буларак, күркәм як буларак без инде мактана алабыз. Арчабызга рәхим итегез, без арчалар дип без горурланып яшибез. Арчалылар театр фаесын шын мәгънәсендә җанландырган. Бу урынны Арча базары итеп күзаллау кирәк. Әнә, бер агай йорт куяны белән сату итә. Икенче бер абзый сатучыларын көткәндә кәрҗинен үрә тора. Агач эшләнмәләр дә байтак биредә. Кыскасы, базар гөрли, тормыш кайный. Шәхсән минем өчен иң кызыгы шыпта сугу булды. Шыпта сугу инде элекеге заманнарда безнең әниләр вакытында ук булган хәл. Хәзерге бик кулланылышта түгел, бу шыпта белән капчык ясаганнар. Аның өчен ул шыптаны нәрсәгә дип әйтсәк, капчыклары таш күмерләр тутырганнар, ботни. Пияла шишәләр тапшырырга, банкалар тутырырга ясалган булган. Шулай ук бу шыпта белән мунча ишекләренә капларга нормал каплаулыклар ясый торган булганнар инде. Аннан соң мунча сәкеләренә җәя торган булганнар шыптаны инде. Хәзерге заманда инде бу шыпта бик кулланылышта түгел инде. Бүген исә Арчаның кайбер авыллары элеккеге гореф-гадәтләргә ияреп паласлар суга, башмаклар, шәл бәйли, чигә. Һәм әлбәттә җыр-моң белән яши. Хәер, җырсыз яши алган төбәк Татарстанда юктыр ул. Без бүген килдек Иске Ашыт авылыннан. Безнең Иске Ашыт авылында Саяра халык театры эшләп килә. Һәм шушы театрда безнең балалар төркем эшләп килә. Biz bugün балалар белән бүген монда мәдрәсәдә дигән чыгыш ясыйбыз. Балалар бик теләп килделәр, театрга бик теләп йөриләр. Үзебезнең районга да, республикабызга да шулай матурлык өстәп театр белән үзекләр, спектакльләр өйрәнәбез һәм шушыннан мәдрәсәдә дигән күренеш алып килдек. Кайсы гына арчалы белән сөйләшмә, һәр кайсы әлифба безнеке дип җиткерә. Бу төбәктә хәтта әлифба музее дә эшләп килә икән. Дөньяда бердән-бер әлифба музее Арчада урнашкан. Шулай дигәч сорау туа, ни өчен дөньяда бердән-бер булгач Арчада ул? Нишләп Мәскәүдә түгел, анда Нью-Йоркта түгел, Вашингтонда түгел? 50 ел буена укылган татар әлифбасының авторлары, ирле хатынлы Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова иҗат итәләр әлифбаны Арчада. Алар Арчаның педагогия училищесы укытучылары булганнар. Менә шул әлифбадан 50 ел буена бөтен татар дөньясы укыды 50 ел буена. Менә шуның эчендә әлифба музее Арчада ачылды. Казан арты, синдә яше карты, шигырь сөя, җырлый, гармунчы. Санап кына бетерерлек түгел. Бер үзеңнән күпме язучы. Тукай, Камал, Гомәр Сибгат Гариф, Мөхәммәтҗан Мәрҗәни күп алар. Һәр кайсына һәйкәл куеп була. Бар да Казан арты. Арчалар.
Халык мәдәнияте милләтнең үзенчәлеген саклау нигезе улы. Шуңа да туган илгә, халкыбызга карата мәхәббәт тәрбияләгәндә, тамырларыбызга, телебезгә, мәдәниятебезгә таянырга кирәк. Ул үз халкының тарихын тирәнтен аңларга гына ярдәм итеп калмый, милли үз аңны формалаштыруда да зур роль уйный. Гырыф-гадәтләрдә, бәйрәмнәрдә, җыр-биюләрдә чагылыш тапкан милли әхлак нигезләре яшь буынга тәрбия бирүдә зур ярдәм күрсәтә. Тел халыкның, милләтнең иң беренче һәм иң әһәмиятле билгесе. Тел бетсә, ул телнең иясе булган халык та, милләт тә югала. Шуның өчен дә туган телен кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү һәр кешенең изге бурычы. Халык мәдәниятенең телне саклап калудагы роле дә һичшиксез зур. Татар телендәге милли чаралар, очрашулар, кичәләр, җырлар телне камилләштерүгә зур өлеш кертәләр. Һәр халыкның телен өйрәнү халык мәдәниятенең иксез-чиксез хәзинәсен танып белүдән башлана. Милләтнең мәдәни байлыгы буыннан буынга күчеп килгән кадерле мирас ул. Тик аны сандыкка салып саклап булмый. Бары халыкка танытып, таратып кына үстереп, киләсе буыннарга тапшырып була. Мәдәният безнең рухи азыгыбыз. Аны ныграк үстергән саен безнең күңелебез байый, акылыбыз, интеллектыбыз үсә, бер-беребезгә карата мөнәсәбәтебез яхшыра бара. Чөнки сәнгатьнең юлы матурлык, изгелек. Матурлык тудырырга омтылган кешеләрнең күңелендә явызлык була алмай. Чираттагы район Менделеевск. Бу төбәктә Казан халкына үз мәдәниятенең иң үзенчәлекле, иң күркәм якларын гына күрсәтергә тырышты. Һәм әлбәттә беренче чиратта химия өлкәсе алдынгысы булуына кат-кат басым ясады. Заман технологияләре дә алга киткән булуын күрсәтүче бу пычмак бар халыкның игътибарын үзенә җәлеп итте. Ләкин һөнәрчеләр дә читтә калмады. Качество белән мин күптән уже заниматься итәм. Инде 20 елдан артык, наверное. Но ул минем әниләрдән, бабайлардан, әбиләрдән калганны инде. Моның белән балаларны да өйрәтәм эшләргә. Эскизларын үзем ясыйм. Менделеевскийда мин бер үзем генә шушының белән заниматься итәм, балаларга да эшләргә өйрәтәм инде балаларны да. Форсаттан файдаланып, мин дә үземне бу һөнәрдә сынап карарга уйладым. Вакыш, түземлек, тәртип, җыйнаклык сорый торган хезмәт. Ләкин нәтиҗәсе нинди? Лилия ханым һөнәрен яшь буынга да тапшырып кала. Шунысы аеруча сөенечле. Бу юлы да һәр пышмакта ансамбльләр гөрләп тора иде. Димәк, мәдәният тә чәчәк ата. Менделеевск беренчедән ул безнең шундый кечкенә генә, ләкин шундый рәхәт шәһәребез. Без аны бик нык яратабыз. Үзара һәрбер кеше дус яши, тату яши һәм инде ничектер кайнап, гөрләп, эшләп яшәргә без анда тырышабыз. Беренче уй килә ул безнең химик предприятиеларыбыз дан тута бөтен Россия буенча. Безнең Карпов химия заводы инде 150 елдан артык аңа, Аммоний концерны һәм инде без гади халык, безнең район өчен хезмәт иткән гади халык. Дөресен генә әйткәндә, әлеге мәдәният көннәрендә йөреп, бу бәйгенең оештыручыларына рәхмәт кенә әйтәсе килә. Никадәр кирәкле, район халкын берләштерүче, яшь буынга никадәр мәгълүмат җиткерүче бик файдалы чара бу. Районнар үзләренең мәдәният өлкәсендәге казанышларына күрсәтеп калмый, гомумән үзләренең яшәешен, көнкүрешен, бүгенге көндәге үзләренең казанышларын күрсәтәләр. Сәнгать өлкәсендә дисеңме, әдәбият өлкәсе дисеңме, монда бөтен мәдәни учаклар бергә тупланып, шундый матур чара үткәрәләр. Үзләренең үзенчәлекләре белән билгеле һәрбер төбәк һәрбер үзенчәлекләре белән аерылып торалар. Без исә үз чиратыбызда һәр районга, аның һөнәрчеләренә, эшмәкәрләренә, мәдәниятчеләренә уңышлар, бетмәс илһам чыганагы теләп калабыз. Татарстаныбыз чәчәк атсын.
Халыкның лайыклы дәвамчысы булу өчен аның гырыф гадәтләрен, җыр-моңнарын, мәдәни байлыгын, күп гасырлы тарихын, әхлак, тәрбия тәртипләрен белү зарур. Шуңа да әлеге мирасны саклау, алдагы буынга җиткерүгә җаваплы карарга кирәк. Киләчәктә дә сәнгатебез гел алга барсын. Мәдәният үзәкләрендә милли чаралар, концерт кичәләр күбрәк булсын. Яшь буында мәдәният аша телебезгә карата тагын да ихтирам, кызыксыну тәрбияләнсен иде дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халык мәдәнияте, фольклоры, мәдәниятнең телне саклауда, үстерүдә, милләтләрне берләштерүдәге өлеше һәм Татарстанның мәдәни башкаласы бәйгесе кысаларында муниципаль берәмлекләрнең мәдәният көннәре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш телги бурчухне тенже путмейін. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.